котлау хатыбыз Иске Кулатка районы Иске Мастяк авылына юллана. Үзләренең шәшкәдәй матур балаларын, сеңелләрен һәм оныкларын Саддарова Айсылу Фәгимовнаны бүген каршылаган 11 яшьлек матур туган көне белән әтисе Фәгим, әнисе Альбина, әбиләре Сания һәм Рафика, абыйсы һәм сеңелесе Ихластан котлыйлар. Бүген безнең балакайыбызга 11 яшь тула. Айсылуыбызга исемен дә җисеменә туры китереп биргәнбез. Аның йөзе дөрестән дә айдан сылу, хылкы да аның тышкы кыяфәте белән тиң булып бик матур. Кадерлебез, балакайыбыз, син безнең ышанычларыбызны аклап, укуыңда тырышлык һәм активлык күрсәтеп яшәп киләсең. Өй эчендә безнең булышчыбыз да син, якыннарың өчен гел кайгыртып торучы былбылыбыз. Сиңа ихластан балакайыбыз, матур гомерләр телибез. Гомердә дә кайгы хәсрәтләр татырга язмасын. Тормышта нинди генә авырлыклар очрамасын. Син туктап, каушап калма. Бел, ярдәм итәрлек һәр чак синең якыннарың бар. Әгәр синең бүлешергә шатлыгың булса, шулай ук без янәшәңдә булырбыз. Дусларың бары чыннар гына янәшәңдә калсыннар. Ә инде начар кешеләрдән, начар юллардан Ходай Тәгалә үзе араласын сине. 11 яшьтә әкрен генә кызлар үсеп җиттек диеп уйлыйлар. Әле нык яраткан курчакларын инде яннарына куймыйлар. Әти-әниеңнең ярдәмчесе, абый-сеңелеңнең сердәше. Сиңа карап бик күп яшьтәшләрең балакаем әле генләшер. Бүген сине котлап бәйрәм белән телибез хыяллар ашуын. Гомер барышында бәхетеңнең кәсәләрен һәрчак ташуын. Таң нурында коенып ал да балам, безгә карап матур елмайчы. Шундый һәрчак дөнья сөйгән кеше булып балакаем калсаңчы. Кадерле Айсылышка, ихластан без дә котлыйбыз сине әлеге матур туган көнең белән. Балачагың серләкияттәй матур булсын. Ә үзең әлеге тормыштан ләззәт татып яшә. Алдагы җыр бары синең өчен яңгырый. Uyыбыздан bir de çıkmay, balıdan tatlı balabız. Göz aldında balakayım, ilmayulu yüzlerin, tepi atlap kitülerin, iğne birinci sizlerin. Ömür boyu bәхетле bul, balakayım bәkkeyim, şın көңелдән бәхет дили, сиңа газизәнкәем. Ömür boyu bәхетле bul, балакайым
Бақытыбыз, шатлығыбыз, тұрмышыбыз емісіз